Турыш мәгънәсе эшләгән эшеңнән кешеләргә файда китерүендә. Айгөл Бариева булып, кешеләрнең күңелендә эз калдырырга. Бала чакта чишмә суын эчеп тыңладым мин кошлар сайравын. Чишмәләрнең моңлы чылтыранын үсеп җиткәч кенә аңладым. Чишмә, чишмә җырла җырыңны, тыңласыннар бишән моңыңны. Шул чишмәнең җырын тыңладым, әнкәм белән бергә җырладым. Шул чишмәләрнең моңлы тавышы, күпме аның зары сагышы. Ничә